Уңган, сабыр, зыялы. Нәкъ менә әлеге сыйфатлар безнең татар кызларына гына хас. Моңа тагын бер тапкыр татар кызы 2010 бәйгесендә инанырга була иде. 7 районның иң шибәр, иң булдыклы 7 кызы Галиаскар Камал театры сәхнәсендә очрашты. Үз районнарында җиңеп, әлеге кызлар теләгәннәренә иреште, финалга чыктылар. Ә кызлар артыннан Татарстан Республикасы Дәүләт Советының мәдәният, фән, мәгариф һәм милли мәсьәләләр буенча комитет рәисе Разил Вәлиев җитәкчелегендәге мәртәбәле жюри күзәтте. Татар кызы бит инде ул шундый бер сыйфатларга ия булырга тиеш. Ул татар халкының бүтән гүзәл сыйфатларын үзенә тупларга тиеш. Татар халкының гүзәл сыйфатлары бик күп. Ул беренчедән бик эшчән булырга тиеш, булган булырга тиеш, гүзәл булырга тиеш, тыйнак булырга тиеш, итәгатьле булырга тиеш. Билгеле бул бүтән халыкка да хас сыйфатлар булырга тиеш. Әмма ләкин татар халкының аерым бер үзенчәлекләре бар. Әмма ләкин тыйнак дигән ул мохит булырга тиеш түгел, мискин булырга тиеш түгел. Ул теләсә кайда үзенең сүзен авыз тутырып, башын югары күтәреп әйтә алырга тиеш. Һәм бер кайда да югалып калырга тиеш түгел. 3нче меңьеллыкның татар кызы ул нинди? Тыныч холыклы, гади, сабыр туташмы? Әллә инде баскан урынында ут чыгарырдай актив, замана белән тигез атлаучы, бер караудан гашык иттерүче асыл затмы? Һәрбер кызның моңа үз җавабы бар. Игътибар белән кара һәм тыңла. Татар кызларының чын йөзен син бүген күрерсең. Мин беренчелекне яратам. Жырла дисәгез, жырлыйм мин, бий дисәгез, бийм. Җиңәргә дип килдем бүген. Беренчелекне бирмим. Пыскып яткан ушак түгел. Ут шәшеп тора йөрәк. Замана татар кызына ялкын булырга кирәк. Исәнмесез? Сезне Казан су елгасына сыенып утырган яңа Савин районы кызы сәламли 23нче мәктәпнең 9нчы сыйныфында белем алучы Тимир Булатова Регина Марат кызы мин. Эш буын, дуста яшәгән, гаиләдә туып үскәнгәнме, мин бу дөньяның гүл матур якларын гына күрәм. Дәү әтиемнән көчле рух, дәү әнием дугаларыннан нишкә күңел, әниемнең бишек җырларыннан татар моңына мәхәббәт, әтиемнән уңганлык, булганлык күчкән миңа. Энем Рамисның яраткан апасы да әле мин. Әтием җиган вертолетлар Рәсәй күкләрен иңлиләр. Ә минем хыялым сәнгать күген иңләү. 4 яшьтән музыка, бию белән шөгыльләнгән кыз ничек сәхнәсез яши алсын инде? Әйе, Регина үзен сәхнәдә патшабикә итеп хис итте. Ә Айбикә нәрсә белән шаккатырыр икән? Без бит инде Казан шәһәрендә яшибез. Ә Казан шәһәре ул Европа белән Азияның туташкан ноктасы. Һәм шунлыктан минем фикеремчә, татар кызы үзендә Азияга һәм Европага хас булган бүтән матур якларын үзендә тупларга тиеш. Һәм шуның белән бергә ул заманча булырга да тиеш. Компьютер технологияларын белергә тиеш. Чит телләр, чит культуралар белән кызыксанырга тиеш. Һәм инде шуның белән бергә үз асыл милләтен онытмаска тиеш, татар телен үстерергә тиеш. Мин балаларымны татар балалары итеп үстерәм дип әйтсә яхшы булыр иде. Һәм инде тагын бер әйбер, ул үзенең тышкы кыяфәте турында да онытмаска тиеш минемчә. Руслан, кара әле, без бит ниндидер шомлы ташлар арасына килеп чыктык бит. Юк, Айбикә. Бу гади ташлар гына түгел. Бу Болгар бабаларыбызның изге рухын саклаучы хәрабәләр. Хәрабәләр. Кызым, әбием. Әбием. Мине танысыңмы, әбекәем? Мин бит синең ныгың Айбикә булам. Киләчәктә кешеләргә шатлык бүләк итәсем килә. Таныдым. Әгәр мөмкин булса,
Мин сине кочагыма алыр идем. Зинхар безгә рәнҗемә бекәем. Синең кабер зияратка мин сүз бирәм. Айбикә, кара әле, кара. Думбра түгелме соң бу? Әйе шул думбра. Менә кайдан килгән икән миңа тарихыбызга булган мәхәббәт. Тагы нинди серләр саклый икән бу хәрабәләр. Исәнме, кызым Айбикә? Бабаем, Баба? Әйе, бу мин. Синең хәбәрсез югалган Фаттах бабаң. нигә үзеңне сакламадың, бабакаем? Башкаларныкы бит әнә кире кайтканнар. Башкача мөмкин булмады, ләкин син сөен. Без бит ватан өчен, бүгенге шушы тыныч көннәр өчен һәлак булдык. Тамырыбыз моннан таралган. Зиярат кылыйк бурынгылар өчен. Милләтебез монда таралган. Һәр бер нәсел үзенә җан алган. Безнең татар кызларыбыз үткәннәрен белеп, киләчәккә туры атлый. Ләйсән Кашапова да искәрмә түгел. Татар кызы минемчә, аның рухи дөньясы да, тышкы кыяфәте дә сокландырырга тиеш. Ул милли тәрбияле, намуслы, саф күңелле, тырыш, акыллы, сөйкемле булырга тиеш. Чын татар кызлары күбрәк булсын иде. Хәерле көн. Исәнмесез? Гафу итегез, мин сезне монда беренче мәртәбә күрәм. Сез кем буласыз? Мин Ләйсән, Казанның 3-нче гимназияда укучы, гади бер туташ. Гади түгел. Нигә алай дисез? Чөнки сез безне уйлап чыгарушы кыз. Без монда барыбыз да сезнең хыялыгыздан. Кызык. Ләйсән, сез шаян һәм хыялый кызга охшагансыз. Әйе, мин елмаерга һәм хыянырга яратам. Сер булмаса, нәрсә турында хыялланасыз инде? Мин мәктәбемне алтын медальгә тәмамларга, икътисадчы һөнәрен үзләштерергә планланам. Аннан җир шары буйлап сәяхәт итәсе иде. Мин ел сайын Англиягә барып, үземнең белемемне ныгытып кайтам. Миңа бу бик ошый. Бер дә тик тормыйсыз икән. Шулайрак, эшләгәч яшәргә дә күңеллерәк бит. Безнең гаиләбездә тәрбия шулай. Әтием гармунда уйный, әнием җырлый. Без сеңлем Алсу һәм энем Аскар белән очып-очып биебез. Бик тату гаилә икәнсез. Аллага шөкер. Ләйсән, ә сез бәхетлеме? Ә сез ничек уйлыйсыз? Мин туган телемдә сөйләшәм, фикер йөртәм, 7 буын шәҗәрәмне беләм. Әти-әнием исән-сау. Алдыма куйган максатым бар. Мин үземне курыкмыйча татар кызы дип атай алам. Ләйсән, сезне биргә чакырырга мөмкинме? Әлбәттә. Булдырды Ләйсән. Үзе шибәр, иҗади. Тик сәләтләре белән кызлар безне алга таба да шаккаттырачак. Бу татар кызы конкурсында бик күп иҗади конкурслар бар. Җыр, бию, сөйләү конкурслары. Шуңа күрә мин бию, җыр конкурсларын яратам. Шуңа күрә бу конкурста теләп катнашам. Лия минем исемем, раз киләди әнием, исемемә җисемем. Яратып сөйләшәм үз ана телемдә. Оялмыйм, күрекмыйм, мин бит үз илемдә. Әйткәнне көтмичә әниемә булышам. Газиземнең өметен акларга тырышам. Тауфиклы булырга кирәген беләм мин. Милләтем кызы, йөрәгем белән мин. Лия апа, минем дә синең кебек буласым килә. Үскәч барысы да булыр. Лия апа, ә син кайсы мәктәптә укыйсың? Мин 52-нче гимназиядә укыйм. Мин дә үскәч 52-нче гимназиягә укырга керәм. Безә! Карагыз сез аңар, бер төн калып, илаһи нур балкый йөзендә. Көрфе кышларынан мон түгелә, нинди серләр бардыр күзендә. Табигать яраткан аны, дөньясына бер итеп, карап туймас, нәфис итеп, тоташ нас һәм сер итеп. Хыялланамын,
уйлыймын, тормышны сөйіп туймыймын. Бейсі келе, жырлайсы келе, яшайсы келе, дуслар. Яшайсы келе, яшайсы келе, яшайсы келе, дуслар. Әйтергә кирәк, кызлар бәйгегә ныклап әзерләнгән. Дулкынлануга татар кызы 2010 бәйгесендә урын юк. Бу конкурсна үземә күп көч үземдә тупладым. Үземне сәхнәдә иркенрәк тотарга өйрәндем. Казан, мең яшәр Казан дәртләнеп кайный. Һәр җирдә яңарыш, белемгә омтылыш рухы, яшәү яме. Шушы шәһәрнең мин бер кызы. Чыннан да, Казанымда миңа бәхет юралган. Мин газиз милләтемнең бер назлы гөле булам. Үз анам телендә иркен итеп сөйләшә, укый ялым. Төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулавым. Бәхет түгелмени? Мин Ибатуллина Диләрә Рәис кызы, 60-нчы мәктәпнең 10-нчы сыйныф укучысы. Җиһанга ямьле язлар килгәч, 1993 елда Кушкар йолдызлыгы астында туганмын. Әтием Рәис Васахулы Казан Кремлен җыллык белән тәэмин итүче җаваплы кеше. Әнием Илмира Нәкыйп кызы 12-нче шәһәр хастаханәсендә буфетчы булып эшли. Район, шәһәр күләмендәге бәйгеләрдә катнашам, бию түгәрәгенә йөрим, спорт белән шөгыльләнәм, кул эшләрдә тотарга яратам. Минем исемем күңелне сөендерүче, яраткан кыз дигәнне аңлата. Максатым исемемә тугры булып, якыннарымны, тирә-ягымдагыларны сөендереп яшәү. Мин шундый инде дөньяны уеныма кычып яшим. Көн кебек ачык яшим мин, кош кебек очып яшим. Күңел хисләренә торып, җиргә яхшылык итәм. Минем өчен сабый, сабый, өлкәннәр миңа өлкән. Астыртын түгел күңелем, юашлык бардыр инде. Сатлык жан түгел бу җаным, милләтем дип яшим. Шибәр туташларның әйткән сүзләре дә үзләре кебек матур иде. Татар кызы заманча булырга тиеш. Монда креативлык, шулай ук ул ипле дә булырга тиеш. Һәм гасырлар аша килгән милли гореф-гадәтләребезне дә сакларга тиеш. Гомумән мин үземне төшеп калганнардан санамым инде. Миңа ышаныгыз һәм мин сезнең ышанычыгызны акларга тырышырмын. Ничә еллар эзлим аны. Табарсың ди йөрәгем. Бабалардан калган мирас. Белдем мәңге кирәген. Моңга калган хәрабәләр, шешелгән кәрәбәләр. Эзлеп калган мөнәҗәтләр, якут таш, зибәрҗәтләр кая киткән? Кемнәр алган? Берсе җуелганмы? Әллә кул җитмәс җирләргә яшереп куелганмы? Тарих тамырларын барлый-барлый үткәннәргә, шанлы-данлы, бөек Болгарыма кайтам. Шешелгән гәрәбәләрне бер җепкә тезә-тезә, мөнәҗәтләр әйтәм, халык җырларын өйрәнәм. Үзенә бер көй чыгарып чыңлаган борынгы тәңкә алкаларны табып, әби бабам төсе, аларның аманаты дип тагам, рухларына атап дуга кылам. Җанымда йөргән талир тәңкә шыңа, мине татар кызын, инглиз, төрек телләрендә камил белгән замана баласын һаман үз шыңы белән әсир итә. Музыка мәктәбен тамамлап, фортепиано, гитара да уйнасам да, күңелемдә курай, кубыз моңының да тәхете күрдән. Татарлыгым көчле, борынгы калфак үрнәкләрен табып, корты бизәккә җан өрәм. Гаиләдә ир бала туса, өйгә бер, кыз бала туса, 70 фәрештә иңә диләр. Әгәр шулай икән, әти-әнием Расиха һәм Илдар Исмагыйловларның төпле, ныклы гаиләсендә 140-нчы фәрештәне алып килгән балам мин. Төркиядә узган бөтен дөнья халык олимпиадасындан Татарстан исеменнән чыгыш ясап, алтын медаль яуладым мин. Бу да татар кызынан кулыннан килмәстәй эш түгел икән. Моңа мин көннән-көн ныгырак инанам.
Залда гына түгел, сәхнә артында да бәйрәм рухы хөкем сөрде. Кызлар үзләрен күрсәтә торды, ә егетләр соклануын дәвам итә бирде. Бүгінгі бәйгедә катнашу ул инде үзе минем өчен җиңү, чөнки бу бәйгедә шәһәрдәге иң татар кызлары катнаша. Бу сәхнәдә, шушы матур сәхнәдә үзеңне күрсәтә алу мөмкинлеге, башкаларны күрү, үзеңне күрсәтү һәм шулай тәҗрибә туплау, ул инде зур бәхет минем өчен. Фируза, нигә уйга калдың? Бер дә үзеңә охшамагансың. Хыялланадыр. Хыяллана, уйлана дисез. Уйланырлык вакыт җитте югыйсә. Яшьлек дәрте, ярсылу, яз гаепле моңа. 10нчы сыйныфны тәмамлыйбыз бит. Күңелне сырау борчый. Кем булырга? Әтиәнең кемнәрсең? Алар нәрсә ди? Әнием экономист, әтием директор. Алайса экономист буласың инде. Юк. Саннар санап отыру минем шөгыль түгел. Фируза, бәлки сиңа конференция булырга. Без синең белән ничә еллар бергә гимназиядәге бөтен бәйрәмнәрне, тапшыруларны, очрашуларны алып карабыз. Күз алдыңа китер. Галиәскәр, Камал театры, зал тамашачылар белән шигырем тулы. Татар җыры фестивале бара. Без сәхнәнең нәкъ уртасында. Исәнмесез? Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Сезне күрүебезгә без бик шат. Тукта, бәлки сиңа актриса булырга буйсынында килешеп тора. Озын тулым, зур тәнәфес фестивальләрендә чыгышларымны уйласам, чыннан да актриса буласым килеп китә. Син чыннан да гөле вакыйгалар үзәгендә, хылкың җитди, таләпчән, хәтта бераз усал да дир идем. Шулай да, яраткан фәннәрең бармысың синең? Анысы да сер түгел. Туган телемне яратам. Инглиз телен тирәнтен өйрәнәм. Тәрҗимәче буласым килә. 1000 еллык тарихы булган калабызга килгән кунакларга инглиз телендә экскурсия үткәрәсем килә. Бәлки үзеңнең сәяси карьераңны булдырырга. Син бит гимназияның яктылык балалар оешмасының президенты. Мин лидер. Мин булачак укытучы, шәһәр бәйгеләрендә катнашып, призлы урыннар яулаганыңны уйласаң, синдән бәлки президент та чыгар. Дусларым, дөресен генә әйткәндә, минем иң зур хыялым журналист булу. Татар халкының сәнгате, тарихы, мәдәнияте турында барлык дөнья халыкларыма җиткерәсем килә. Игътибар! Эфирда BBC телекомпаниясе. Listen to the latest news of the BBC. Эфирда Фируза Галимарданова. Казаннан татар кызы. Фируза Галимарданова. Чибәр дә син, тырыш та син, моңлы да син, гүзәл татар кызы. Табасың син миңа кирәк булган сүзен, җырын, тыйнак татар кызы.